Кадир Сибгатуллин мәктәпләрдә татар теле укытучылары. Директорның нервысында тора. Интектергән азу теше кебек. Үз-үзенә урын таба алмый, хөкем ителгән бер кеше кебек. Дәрес эзли, сәгать, вакыт эзли, мәктәп буйлап эзли балаларын, укысыннар. Тукай теле бидди, үгетләргә чыккан аналарын. Әкият укып уздыра ул көндә ятим татар теле дәресләрен. 13 яшьлек малайларга бүген өйрәтмәкче татар хәрефләрен. Урысчага тәрҗемәсен ясап, туз сипкәндәй канлы яраларга үзебезнең телне өйрәтә ул. Үзебездән туган балаларга. Тыңласалар, бишле куеп бара. Дәресләре мескен, үзе мескен. Телгә, сүзгә безне гашыйк иткән укытучы апа, бүген сез кем? Гомерлеккә телдән бизгәннәре гәрләнсеннәр әйдә, гәрләнсәләр. Безнең мәктәпләрдә укый, искә төшә хәзер мәдрәсәләр. Кая Тукай? Кая Такташ, Сәйдәш? Соцки барын алыштыра. 13 яшьлек малай күзләрендә моңсыз, җансыз безнең язмыш тора. Гафу итмәс халык телне кыйнап, тәхетләрдә утыручыларны. Бер гаепсез башын иеп йөри. Татар теле укытучылары.